табип, ягылсы, оста гармунсы һәм курайсы. Калабыздың абруйлы ир уламаны отставкалыгы подполковник Хәлил Һөендеков өсөн ысынлап та 70 төрле һөнәрдә әҙер. Якташыбыздың исеме бүген тотыш республикага билдәле. Уны әдәбият дөньяһы менән кызыксынгандар, мәгълүмат сараларына битараф булмагандар яхшы белә. Бик хуң языша башлаған дип әйтергә дә була. Чөнки отставкага 2004 ел чыктым. 2003 елда менің ең бірінші повесім ғана дөнья көрді. Тау тұтқыны деп аталған Аманат журналында. Һәм шул ең ғұмырымда ең бірінші жазған повесім шул журнал мені лауреат етіп. Бергәчләре шуға бәлки бір дәртләнеп кеткәнмен микән? Тагын яздым. Хәлил Тухват улының мауыктыргыс хикәя һәм повесттары менән бер рәттән фәһемле мәкаләләре лә республика матбугат басмаларында еш кына дөнья күрә. Уның язгандары һүз байлыгы, фикер тәрәнлеге, хәрби дәрсә туралыгы менән айрыла. Һуңгы вакытта күбәнчә мәкаләләргә нык игътибар бирәм. Чөнки мәкаләләр язу ул анда көбәнчә дөрестлек сагалдырыла. Шул баштан үткәндәрне тормыш тәҗрибәһе туплаган менә яшьтәге кешеләр наверняка шундай мәкаләләр язырлык булып өлгерәләр дип уйлыйм. Яшьләргә, балаларга кәңәштәр, кайбердә үзем табип буларак медицина өлкәһендә кәңәштәрдә килеп сыккылай. Шунан мына яки бер кеше бер мәкалә чыгарса, уга шаңдау язырга әвәсләнеп китеп һуңгы осырлары. Бөтә белемен, көсөн, ил һаксыларының һаулыгын һаклауга багышлаган табип Хәлил Һөендеков хәрби хезмәттең кадерен белә һәм егетләр өчен уның тәрбияви ягын югары баһалай. Ул үзе лә илгә тогры һәм намыслы хезмәте өчен төрле медалдар, мактау кагызлары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнгән. Отставкалы хәрби кеше буларак яшьләрне бана шул яфакта тәрбияләүгә зур гына игътибар бүләм. Чөнки ил һаклау дигән мәсьәлә ул ир-егетләрдә булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки ир-егетләребез ил һакламаһа, бездә моны хәзер кем һаклай? Яшьләр хәзерге яшьләрдә моны дигән яшьләр барлык өмет ана шуларда. Иң мөһиме яшьләр ныклы иманлы булһыннар. Аллаһ Тәгаләне бер вакытта онытмаһыннар. Ил һаклап кайтуы bir yıl ol күп түгел, безнең заманда күпкә күбрәк булды. Һөнәрле үлмәс, һөнәрһез көн күрмәс ди халык. Тынгыһыз узаман Хәлил Тухват улы бүген дә хәрби дәрсә үзенә талапсан, һүздә лә, эштә лә тәвәл. Уның фикеренчә, һәркем тән сәламәтлеген генә түгел, ян тыныслыгын да кайгыртып яшәргә тиеш. Һуңгы осыры берничә ел дингә кагылышлы темалар күбрәк язырга тырышам. Чөнки халкыбызның күпчелеге дингә игътибар итмәй. Уны ничектер икенче планга калдыручылар күп. Шуның менән үзләре гаделһезлек кылучы якташларым дип әйтәм. Ул менә безнең Акмулла, Мифтахетдин Акмуллабыз яза бит. Иң әүвәл кирәк нәмә иман дигән. Ахират эшләренә инан дигән дип. Без Акмулланың әгәр дә шул әйткән нәсихәтләренә ярашлы үзебезнең тормышта төдәһәк, ул иң беренче иманга өндәгән. Иман ул дингә кагылышлы фән. Шунда гына без Акмулланың фикердәше була алабыз дип уйлыйм. Уны коры данлау менән үзебезгә лә угала дигәндәй файда булмай. Әгәр дә без унан үрнәк алып яшәһәк, шул вакытта үзебезгә файда булыр дигән
уйдамын мен. Шунда инанудамын. Ирдин даны халкы менен еринен тидер. Отставкага сыгып, туган яктарына кайтуу хыялы буюмга ашкас, Хәлил Һөйүндүковтың да күңел дөньяһы тулыһынса бөтөйә. Уның был халәте туган илгә һөйү, тормышка гаделлек һәм миһербанлык менән һугарылган ижадында ла сагыла. Рухлы ир уҙаманының тоҙ ҡәләменән тамған һәр һүҙ теүәл һәм һутлы булып ҡалһын шулай.